Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Олга табай кайбер темалар турында. Дәресләр тукталып тора. Яршаллы мәктәпләренә шартлаткыч куелу турында хәбәрләр килә. Ватан чакырды. Яршаллыдан Казанның танк училищесына чираттагы хәрби бурычлылар төркемен җибәрделәр. Дәресләр тукталып тора. Яршаллы мәктәпләренә шартлаткыч куелу турында хәбәрләр килә. Мондый янауларны 1-нче, 6-нчы, 7-нче, 10-нчы сонлы белем бирү учреждениеләре алган. Шоло ТВ телеканалы хәбәрчесе Ойзилә Шаймөхәмәтова тулырак мәгълүмат алу өчен вакыйга булган урынга юнәлде. Беренче дәрес башлануга укучыларның мәктәптән чыгуларын сорыйлар. Бу хәлләрнең ничек булганлыгы турында инглиз теле укытучысы Алия Ялышева сөйләде. 8 часов было. То есть мы вышли, вот сейчас всех детей разобрали. Родителям звонили, чтобы их забрали. Я сама не знаю, что там сейчас еще. 10-нчы мәктәпкә укучыларның борчылу әти-әниләре дә килә. Кемдер балаларны өйләренә алып кайта, икенчеләре аларның ашыгу аркасында калдырган шәхси әйберләре өчен килә. Дети все вещи оставили в школе, их быстро эвакуировали. То есть они вышли без вещей. В группе написали, что эвакуация детей, учебная тревога, вот все как бы пришли, забрали детей. Мәктәпне эвакуацияләгәндә балалар урамда озак тормый. Кайбер укучыларны китапханәгә җибәрәләр, ә башка укучылар юл аша гына урнашкан шәһәр тарихы музеена бара. Башлангыч класс балаларыбызның күргәзмәләр залында урнаштырылды. Алар анда мультфильм һәм андагы күргәзмә белән таныша алдылар. Югары класс укучылары инде безнең КАМАЗ залында һәм инде шәһәр тарихына багышланган экспозиция белән таныша алдылар. Мәктәпләрдә кинологлар, полиция хезмәткәрләре, ашыгыч ярдәм табиблары эшли. Бу хәлләрнең ничкәлекләре ачыклана. Шулай ук гаеплеләрне эзләү алып барыла. Ойзилә Шаймөхәмәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ватан чакырды. Өлешчә мобилизация кысаларында чакырылучылар шулай дип белдерде. Яршаллыдан Казанның танк училищесына чираттагы хәрби бурычлылар төркеме җибәрделәр. Китәр алдыннан һәр сугышчыга беренче вакытта кирәкле әйберләрне белән сумкалар, акча һәм кышкы итекләр бирделәр. Традиция буенча озату энергетик мәдәният йорты янында узды. Шоло ТВ телеканалының төшерү төркеме мобилизацияләнүчеләр һәм аларның туганнары белән аралашты. Челны, мы победим, вернемся на родину героями. Все отлично, туда-обратно вернемся быстро. Сугышчылар аз сүзле, чөнки хәзер аларның бурычы ватанны саклау барысы турында да алар кайткач сөйләячәкбез дип ышандырды. Я офицер, поэтому как бы мой долг защищать родину. Моннан тыш мобилизацияләнүчеләр туганнарыннан һәм якыннарыннан киңәшләр алдылар, димәк указны үтәргә кирәк. Сказали вернуться домой, и все, живым в целом. Провожали друзья, мама, жена, ребенок. Это же долг. Надо, значит надо. Друзья, родственники проводили. Наставление домой приехать обратно. Илне саклаучыларны озатырга туганнары, күршеләре, дуслары килде. Алар мобилизацияләнүчеләр тиздән өйләренә кайтырлар дип өметләнәләр. Жалко, конечно, папу отпускать, но он мужчина, это его долг защищать родину, а мы его будем ждать. Главное, чтобы вернулся живой и здоровый. Я очень надеюсь, чтобы папа вернулся домой очень скоро, чтобы это все закончилось. Он и в армии у нас служил, тоже на войне. Он может какой-то опыт есть, поэтому будем надеяться, чтобы он тоже ему поможет. Җылы изге теләкләрдән тыш мобилизацияләнүчеләр барлык кирәкле әйберләрне дә алды. Полностью экипировали сапоги, одежду, деньги, еду, воду, все дали, все есть, все хорошо. Едем за победой. Чолы һәм Тукай районы халкын көчле алкышлар белән озаттылар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яршаллы мобилизацияләнүчеләргә һәм аларның гаиләләренә генә ярдәм итеп калмый. Лисичанск халкы да автоколладан ярдәм ала. Беренче кирәк яраклар төялгән йөк машиналарының чираттагы колоннасы Луганск халык республикасы шәһәренә китте. Безнең төшерү төркеме волонтерлар киткәнче алар белән аралаша алды.
Рүстем Гатин волонтерларның берсе. Шалыда ул кыр кухнясы һәм приют человека хәйрия проекты хуҗасы буларак билгеле. Үз командасы белән ул Лисичанскига китә. Рүстем Гатин сүзләренчә, аның белән дуслары гына бара. Алар белән ул күптән таныш һәм аларны яхшы белә. Алар арасында хәзрәтләр, эшмәкәрләр, бокс буенча спорт мастеры бар. Алар халыкны ашату өчен шунда китәләр. Активистларны озатырга туганнары да килгән. Я думаю, что они очень гордятся, да, и я также горжусь. Конечно, никто не был очень сильно рад, но я думаю, что они рады все, что у меня есть такая уникальная возможность поучаствовать лично в такой большой проблеме. Ну и мы поможем этой проблеме и вернемся с победой. Рүстем Гатинның әти-әнисе билгеләп үткәнчә, алар уллары белән горурланалар. Лисичанскига бару һәм ярдәм күрсәтү аның үз теләге. Гатиннар сүзләренә караганда, ул балачактан бөтенесенә ярдәм итәргә тырышкан. Шуңа күрә ул хәзер дә башкача эшли алмый. Без улыбыз белән бик горурланабыз. Ул бөтен юлда ул беренче булып йөри. Организатор хороший. Шуңа күрә без бик Анарга шанабыз biz. Кішкенеден шундай болып істеу. Несілері шундай деп етейміз. Алар біз Чистай районынан, біз Алексеевск районынан. Şu енді дуслары да шундай едейінді алардың. Волонтерлар үзләре белән 2 кыр кухнясы алып баралар. 2-3 атна сайын егетләр үзгәрәчәк. Алар урынына ял иткән һәм тулы көч туплаган алмашчылар киләчәк. Шаллыдан гуманитар ярдәм дә җибәрелә. 20 тонн он, 10 тонна кара бодай, шулай ук шикәр, ит һәм башкалар. Йөкнең гомумән авырлыгы 40 тонна. Буларның барысы да 3 йөк машинасы белән җибәрелде. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайнуддинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 80-90 елларның иң популяр җырлары һәм тере тавыш. Күңел радиосы яна үзенең тыңлаучыларын сөендерде. Радио коллективы беренче тапкыр башкалабыз Казанда безнең яшьлек җырлары дип исемләнгән концерт тәкъдим итте. Хәерле кич, Казан, хәерле кич, Уникс. Хәерле кич, безнең яраткан тыңлаучыларыбыз. Күңел радиосы үзенең тыңлаучыларын яна сөендерде. Уникс концертлар залында инде онытылып барган татар музыка сәнгатенең алтын фондына кергән 80-90 елларда популяр булган хитлар яңгырады. Сәхнәдә Зәйнә Фәрхетдинова, Зөфәр Билалов, Рөстәм Закиров, Гөлдәния Хайруллина, Усап Вәлиев, Фасылия, Рәсим Низамов һәм башкалар чыгыш ясады. Шулай Күңел радиосы хезмәткәрләрен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайрулла улы Мөхәммәдшинның рәхмәт хаты белән бүләкләделәр. Күңел радиосы Казан белән тукталырга җыенмый, радио коллективы тыңлаучылар өчен чираттагы зур концертын әзерли, ә кайсы шәһәр өчен әлегә сер булып кала. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам, исән, имин булыгыз. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70.